Авыл хуҗалыгының кайсы тармагында да хезмәт җиңел түгел. Фермада булсынмы, басудамы, эштән тайшанмаучылар, тырышлар гына уңышка ирешә. Үзен җирдә хуҗа итеп тоючылар, үз кешенә ышанганнар яңалыкка юл ярыдан курыкмый. Теләсә нинди хезмәткә кыю алына. Бәләкәйдән үк җир тәмен, сөт тәмен татып үскән Түбән Чүреккөл авылы егете Дамир Хасанов 2006 елда тәвәккәлләп үз эшен башлап җибәрә. Бүген ул районда уңышлы эшләүче крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчеләренең берсе. Дамир Раул улы башта ит җитештерүгә нигезләнеп, туган авылында дуңгызчылык белән шөгыльләнә. 2008 елдан басучылык тармагына өстенлек бирә. Тәүдә хуҗалык эшчәнлеген 180 гектар мәйданда алып бара һәм аны елдан-ел арттыра. Басучылыкта 600 гектар сөренте җирләре бар. Быел яхшыгына уңышларга ирештек. 11 меңнән артык балыбыз бар җыйдык. Кышка кергәндә инде малчылыкка саламнар, пешеннәр, азыклар биш әзерләнгән. Зерно фураж әзер, барысында полный җитәрлек, язгы карма бар инде. Әйтергә кирәк, мөһим компанияларны үз көчләре белән башкару өчен хуҗалыкта җитәрлек техника тупланган. 2 МТЗ-82, берәр К700, МТЗ-12-21, тракторлары, чәчү, җир эшкәртү агрегатлары, барлык тиешле корылмалары белән 2 Енисей комбайны, 1 ЗИЛ автомашинасы бар. Язгы көзгө кыр эшләрен зур оешканлык белән уңган механизаторлар Рәмил Авзалов, Рәмил Сафиуллин, Фәнис Сәйдгалиев, тәҗрибәле комбайнерлар Ильяс Фәтхелисламов, Хәлим Хакимов, өлгөр водитель Мират Хәертдинов көче белән аткарып чыкканнар. Көздән 98 гектар мәйданда арыш орлыкларында җир куенына салганнар. Киләсе ел уңышы өчен җитәрлек күләмдә орлык та тупланган. Дамир Раул улы 2014 елда янә терлекчелек тармагы белән дә шөгыльләнә башлый. Башта үз средствосына 75 баш малга исәпләнгән яңа торак төзи. Ары таба Башкортстан Республикасы авыл хуҗалыгы министрлыгы ярдәме белән 1 миллион 700 мең сум грантка ия була һәм ул акчага Дүртөйле районы Чишмә нәсел заводыннан таналар сатып ала. Семейный животноводский ферма айландыгында бүген көндә bütün бозаулары белән 200 баш мөгезләре терлек инде. Саум сыйры 70 баш инде. Калганнар ат курмы үзләре бар. Таналар, башмаклар белән бергә 200 башка. Мал тораклары якты чиста. Ферма территориясе коймалар белән әйләндереп алынган. Маллар тук. Җәйге чорда бирдә күләмле ремонт эшләре башкарылган. 200 мең сумга өр-яңа сөт блогы һәм 1 миллион сумга таналар һәм симертүгә куелган мөгезле эре терлекләр өчен бик уңайлы заманча торак төзелгән. Маллар җәйге лагерьга күчү белән утарларны тазарту, биналарны агарту, буяу, дезинфекция эшләнгән. Җәйге лагерьда ерак түгел, юлның икенче ягында гына урнашкан. Җәйге вакытта 1 тонна 100 центнер сөт сатылса, бүгенге көндә маллар фермаларга кайту сәбәпле сөт кимәгән, көн саен 5 центнерга калган. Тәҗрибәле савучылар Фәйрүзә Хакимова, Әлфия Фәтхелисламова, алмаш савучы Фәнидә Рахматуллина үз эшләренә җаваплы карап, барлык технологияны төгәл үтәп эшли. 5нче ел эшләйм монда. Бу фермада бар эшләр белән канәгатьбез. Барсы да әйбәт, хуҗалар әйбәт. Алдагы елларда да шулай әйбәт булсын. Карнымада уңышлар, тазалык барсына да. Мал караучылар Рәмил Сафиуллин, Рафаэль Мәдәрисов сөт җитештерүгә лаеклы өлешен кертә. Малларны тукландыруга ныклы игътибар бирә. Хуҗалыкта тәҗрибәле эшчеләр белән бер рәттән яшьләрнең дә тартылуы сөендерә әлбәттә. Укуын тамамлап мал карауга керешкән, җәй айларында көтү көткән, бүген фермада малларны тәрбияләгән яшь терлекче Җәлил Сафиуллин хуҗалыкның, авылның киләчәге. Инде яшь бозауларны Дамир Раул улы тормыш иптәше Резида Илюс кызы белән үз яннарында тәрбияли. Киләчәктә ферма территориясендә алар өчен яңа торак төзү планлаштыра. Гомумән, хуҗалык җитәкчесе киләчәккә зур планнар белән яши. Киләчәктә әдер сыер малын арттыруда пландайм. Сөтне арттырырга кирәк. Сөт булганда продукция ала. Продукция алгачтан акча бар көндәлек. Сөтне районнан машина килеп алып тора, ансы әйбәт җайга салынган.
Yozmamның геройы шикелле фермерлык белән шөгыльләнүчеләр районның тоткасы дисәм дә ялгыш булмас. Гөрләп торган хуҗалыклар таркалып, авыл халкының эшсез калуы, шәхси хуҗалыкларының замана авырлыкларына карамастан яңаларын төзүләре, авыл тормышына яңа сулыш, эш бирүләре шатлыклы. Дамир Раул улы кебек фермерлар булганда, авылның киләчәге бар дияргә нигез бар. Ә без инде Дамир Раул улына эшендә зур уңышлар, гаилә иминлеге, куйган максатына ирешүен теләп калабыз. Айгөл Малаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.